وهناك حديث آخر يخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن هناك ثلاث دعوات مستجابات، ذكر منها وقال: والصائم حين يفطر. وهناك رواية أخرى: حتى يفطر. حين يفطر توافق الرواية الأولى، للصائم عند الإفطار دعوة لا ترد. وحتى يفطر دليل على أن وقت الصائم من الفجر إلى الغروب دعاؤه مستجاب. Һәм инде тагын бер икенче хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән шундый хәдис килде. Ураза тотучының шундый вакыты була, хәтта юфтиру дип килде хәдистә. Һәм аннан без беләбез ки, иртәнге намаздан хәтта инде ахшам намазына хәтле ул вакыт дип. Һәм инде икенче риваятьтә шундый килде, хина юфтир дип. Һәм ул авыз ачу вакытында, икенче риваять хәдисендә, ул авыз ачу вакытындагы дога дип килде. ربنا أمرنا بالدعاء وقال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أمرنا بالدعاء وحذرنا من أنه عدم الدعاء هو من التكبر الذي يؤدي إلى نار جهنم. Һәм инде Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Мин сезнең Раббыгыз, һәм сез миннән сорагыз дип, миңа дога кылыгыз, мин аны кабул итәм дип әйтте. Һәм аять дәвамында кемнәр инде дога кылмыйлар икән, сорамыйлар икән, алар шундый кешеләргә тиештерләр, алар инде тәкәббер итүче кешеләр генә. Кем Аллаһ Тәгаләгә дога кылмый икән, Аллаһ Тәгалә аларны әйтте, алар тәкәбберле кешеләр дип әйтте. الدعاء من أعظم العبادات، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: الدعاء هو العبادة. وفي حديث آخر: الدعاء مخ العبادة. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Дога шул ул гыйбадәт дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм икенче бер хәдистә әйтте ки, Пәйгамбәребез, дога бу гыйбадәтләрнең иң олугы дип әйтте. النبي حذرنا من عدم الدعاء وقال: من لم يدع الله يغضب الله عليه، لأنه بهذه الحالة هو مستغن عن الله عز وجل، فلا يدعو الله، وهذا يسبب غضب الله تبارك وتعالى عليه. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә хәтерләтте, дога кылу һәм инде ул бик зур гамәл. Һәм инде кемнәр Аллаһ Тәгаләгә дога кылмыйлар икән, Аллаһ Тәгалә аларга алардан ачулана дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә хәбәр итте. إخوتي في الله، الدعاء فيه أحاديث كثيرة، ولكن لا بد أن نعلم بأن الدعاء ينقسم إلى ثلاث أقسام. الدعاء الأول والنوع الأول هو الدعاء الذي لا يستجيبه الله عز وجل أبدا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يستجيب لدعاء قلب لاهن مشغول، يدعو الله تبارك وتعالى وعقله وفكره في مكان آخر، هذا لا يستجيبه الله عز وجل. Җәмәгать, дога инде өч төргә бүленә. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, шундый кешеләр бар, дога кылалар. Һәм инде ләкин аларның калебләре бүтән җирдә. Үзе дога кыла, фикере, акылы бүтән әйбердә. Аларның догалары кабул булмый дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. أما النوع الثاني من أنواع الدعاء فهو الدعاء الذي يستجيبه الله عز وجل، ولكن حسب مراد الله عز وجل، وهو الدعاء مع التفكر. تدعو الله وأنت تعرف ما تقول، تنتبه لما تقول، هذا نوع من أنواع الدعاء، ولكن يستجيبه الله عز وجل حسب مراد الله تبارك وتعالى. Һәм инде икенче төрле дога инде кеше дога кыла, һәм инде ул белә нәрсә дога кылганын, һәм аның фикере шу догада. Ләкин инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны теләсә икән, аны ул үзе белсә, ул инде иҗабәт итә. Аллаһ Тәгалә үзен белгәнчә инде аның дуасын иҗабәт итә. أما النوع الثالث الذي يستجيبه الله عز وجل حسب مراد الإنسان الداعي، وهو دعاء المضطر. قال الله تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. دعاء المضطر هو الذي يستجيبه الله على مرادك أنت، ما تريد يعطيك الله تبارك وتعالى. Һәм инде икенче, өченче төрле дуа, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә кешенең үзенә карата, үзенең хәленә карап, аның дуасын кабул итә. Ул нинди хәлдә кеше, нинди вакытта, нинди фикердә, аның фикеренә, аның гамәленә карап Аллаһ Тәгалә дуасын кабул итә. Менә шул инде өченче төрле дуа. ابن عباس ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم وهو حبر الأمة يقول: دعاء المضطر كدعاء الغريق. الغريق إذا أراد أن يغرق في الماء ماذا يقول؟ هل يقول للناس: أرجوكم هكذا مدوا يديكم إلي أنقذوني، هكذا يقول؟ أم يقول في دعائه للناس حتى ينقذوه: أنقذوني أنقذوني، هكذا بلهفة؟ فدعاء الغريق هو دعاء المضطر. فإذا أردت الاستجابة فادعوا الله تبارك وتعالى هكذا كدعاء الغريق. Һәм инде Ибн Аббас радиаллаһу анһудан шундый кызык бер риваять инде. Ул безгә өйрәтте инде, ничек Раббыбыз субханаһу ва таалагә дуа кылырга. Һәм инде ул мисал китерә. Һәм инде бер кеше инде күлдә, суда ага икән, ул бит инде: «Мине, миңа ярдәм итегез», кулын күтәрми бит инде, «Миңа ярдәм итсәгез, яхшы булыр иде», дип. Юк инде, җәмәгать. Ул инде акыра, бөтен теге бөтен тавышы белән кешеләрне чакыра инде. «Миңа ярдәм итегез, мине коткарыгыз бу судан», дип инде. Һәм инде Ибн Аббас әйтте: «Сез менә шу шикелле Раббыбыз субханаһу ва таалагә дуа кылсагыз, Аллаһ Тәгалә аны кабул итә», дип инде. إخوتي في الله، الدعاء له أركان وله سنن وله شروط وله آداب، نأتي إليها بإذن الله تبارك وتعالى في دروس قادمة. Һәм инде, җәмәгать, дуа турында инде күп хәдисләр, аның әдәбләре, тәртипләре, аның сөннәтләре бар. Һәм инде икенче вәгазьләребездә аның иншаллаһ китерербез, дип әйтте шәйхебез. اللهم احفظنا واحفظ المسلمين كما شئت وكيفما شئت، انك على ما تشاء قدير. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم اكفنا شر الاشرار وكيد الفجار وكيد الظالمين والحاسدين والحاقدين والكفار. اللهم انا نجعلك في نحور الاعداء ونعوذ بك من شرورهم. يا مالك نجنا والمسلمين من المهالك، انك قادر على ذلك. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، نسالك اللطف فيما جرت به المقادير. اللهم سلمنا وسلم المسلمين، سلمنا وسلم المسلمين، سلم ارواح المسلمين واموال المسلمين وحدود المسلمين واراضي المسلمين واعراض المسلمين وكل المسلمين يا رب العالمين. يا رب اكفنا الاعداء بما شئت وكيفما شئت، اكفنيهم بما شئت يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.